18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлыки хәзер булачак темалар турында. Җәмәгатьчелектә ел сайын зур кызыксыну уята торган вакыйга. Һәрбер шундый утырыш Рөстәм Нургалиевич та үзенә бер теге имтихан кебек, экзамен биргән кебек. Татарстан президентының еллык юлламасына әзерлек ничек бара? Бу хакта Илгиз Шәкүров. Махсус техникалар кышкы чорда Казан юлларын чистартырга тулысынча әзерме? Кнопкаларга басасы, компьютер бүтән нәрсә эшли. Яңа машиналар нинди уңайлы технологиялар белән җиһазландырылган? Буларны Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Түбән Кама хакимияте өлешчә мобилизациягә эләккән ирнең хатынына эшкә урнашырга ярдәм иткән. Эш бик әйбәт, коллектив та әйбәт, булышалар. Мондый чакырылыш буенча китүләрнең туганнарына нинди булышлык күрсәтәләр? Гөлнара Миңнеханова белеште. Бүген Казанда республиканың авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләделәр. Ел сайын көзге эшләр тәмамлангач уңыш бәйрәме уздырыла. Рөстәм Миннеханов авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләргә тырыш хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Иң зур нәтиҗәгә ирешкән районнарны, хуҗалыкларны, игенчеләрне атады. Иң лаеклыларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Быел республикада бөртеклеләрдән рекордлы күләмдә 5 миллион тоннадан артык уңыш җыеп алынды. Узган елгы корылыктан соң бу бәйлә бетергесез нәтиҗә ди Рөстәм Миннеханов. Татарстан илдә сөт җитештерү буенча да алдынгылык саклый. Барыгызда һөнәри бәйрәмегез авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, уңышлар. Исән сау булыгыз. Агропромышленный комплекс активно развивается. В республике продолжает строительство, модернизацию животноводческих объектов, зернотоков, элеваторов. Только за последние 3 года объем инвестиций составил порядка 81 миллиарда рублей. Важно продолжить развитие агропромышленного комплекса. В текущих условиях мы должны полностью обеспечивать наших граждан основными продуктами питания. Это вопрос продовольственной безопасности. Владимир Путин өлешчә мобилизация буенча чакырылган ир-егетләргә ай сайын 195 мең сум акчаны тоткарлыксыз түләү турында документка кул куйды. Бу хакта ул иминлек советында әйтте. Президент билгеләп үткәнчә, хәрби хезмәттәгеләргә әзерлек һәм өйрәнүләр вакытында да акча түләнергә тиеш. Кремль сайтында аңлатылганча, акча ир-атларның хәрби частька беркетелгән көненнән исәпләнә. Владимир Путин бу эшне оборона һәм финанс министрлыкларына йөкләде. Төбәк җитәкчеләренә исә мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә һәр яклап ярдәм итәргә дә кушты. Сегодня мною подписано поручение о неукоснительном соблюдении установленных сроков и размеров выплат. Они должны составлять, напомню, не менее 195 тысяч рублей за календарный месяц. Особо подчеркну, включая период подготовки и обучения личного состава. Украинадагы махсус хәрби операциядә һәлак булган лаеш егете Алексей Пашагин вафатыннан соң батырлык өчен орденына һәм 2нче дәрәҗәдәге хәрби дон медаленә лаек булды. Район башлыгы хөкүмәт бүлекләрен мәрхүмнең әнисенә тапшыра. Алексей Пашагинның гомере июньдә өзелгән. Ул армиядан соң контракт буенча хезмәт иткән була. Хабаровск районында укчы вазифасын башкара. Махсус операция башлангач аны Украинага җибәргәннәр. Алексей Пашагинга 31 яшь була. Пример того нашего русского солдата, воина. Батырларча ватанны яклап һәлак булды. Алексейның әти-әнисенә туганнарына бик авыр. Мин сезнең сабыр булуыгыз, хәзерге вакыйгаларны аңлап кабул итүегез алдында баш иям. Барыбызга да бик авыр. Самое сложное сегодня близким людям. Түбән Камада яшәүче Ландыш Бузова котлаулы хәлгә эләгә. 3 атна элек ирен мобилизация буенча алып китәләр. Хатын 2 кечкенә бала белән кала, үзе декретта, фатирлары ипотекада. Андый мисаллар республикада 1 я 2 генә дә түгелдер. Һәм аларның һәммәсен аерым карарга, аерым хәл итү юлларын табарга кирәк. Түбән Камадан Гөлнара Миннеханова. Исполком города. Ландыш Бузова 2 атна элек Түбән Кама башкарма комитетына секретарь-референт булып урнашкан. Аңа кадәр декретта була. Ире Александр белән Ландышның 2 баласы бар, кызларына 6, улларына 2 яшь. Ире 3 атна элек өлешчә мобилизация буенча алынган. Ландышка эш табырга шәһәр хакимиятендә ярдәм иткәннәр. Эш бик әйбәт, коллектив та әйбәт, булышалар. Камил Римович минем үземнең руководитель
Бик булыша, бик кирәкле сүзләр тапты мин урнашкан вакытта. Без семья, кайгырма, гаилә кебек без монда бер булышабыз. Ландыш белән Александрның ипотекага алынган фатирлары бар. Ире хәрби хезмәттә булган вакытта аны түләүне кичектереп торганнар. Бузовларның кызы һәм улы балалар бакчасына йөри. Ландыш ире белән көндә элемтәдә тора. Көндә телефонда, көндә сорый садикка ничек китте, еламадымы дип. Кечкенә малайга 2 генә яшь әле. Менә садикка җәй көннән генә йөри башлады. Аның өчен кайгыра инде күрәк. Кызы аңлатты, 6 яшь. Түбән Кама шәһәреннән һәм районыннан өлешчә мобилизациягә 260 ир-ат эләккән. Аларның күбесенең өйләрендә башкарма комитет хезмәткәрләре булып кайткан. Балаларын бакчага түләүсез йөртү, мәктәптә бушлай ашату, җәмәгать транспорты өчен түләмәү кебек мәсьәләләр хәл ителгән. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның якыннарына нигездә коммуналь хезмәтләр өчен ташлама алу һәм кредитларын кичектереп түләү буенча ярдәм кирәк. Есть вопросы, связанные с ипотекой. Ипотека белән бәйле сораулар бар. Алар буенча безнең район башлыгы республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәчәк. Бу мәсьәләләрне ничек чишеп буласын ачыкларга кирәк. Халык мөрәҗәгатьләре күп төрле. Бер ханым балама памперслар һәм сабыйлар ризыгы кирәк дип шалтыратты. Без гражданнарга профсоюзлар белән бергәләп ярдәм итәргә тырышабыз. Түбән Камада өлешчә мобилизацияләнүчеләрнең якыннарына ярдәм буенча кайнар линия эшли башлады. 3 көн эчендә 20дән артык мөрәҗәгать булган. Какие выплаты положены? Нинди түләүләр тиеш, нинди социаль ярдәм чаралары бар дип сорыйлар. Мобилизацияләнгән улымны яки иремне күрә аламмы дип тә кызыксыналар. Шәһәрдә мобилизацияләнгәннәргә кирәк ярак җыю өчен 13 пункт бар. Моннан тыш күп кенә мәктәпләрдә продукция һәм киемнәр туплыйлар. Махсус операция башланганнан бирле Түбән Кама районында хәрбиләргә 5 тоннадан артык гуманитар ярдәм тапшырганнар. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда өлешчә мобилизация буенча чакырылганнарның балаларына бер тапкыр түләнә торган 20 мең сумны ничек алырга? Моның берничә шарты бар. Баланың әтисе Татарстанда теркәлгән булырга тиеш. 18 октябрьдә матди ярдәм тиешле гаиләләргә махсус бланклар тараттылар. Аларны тутырырга һәм яшәү урыны буенча республика матди ярдәм үзәге бүлегенә килергә кирәк. Кабул итү вакытлары һәм адресы шул бланкларда язылган. Үзегез белән баланың туу турындагы таныклыгын алыгыз. Анда әтисе дигән урында өлешчә мобилизация буенча чакырылган кешенең исем фамилиясе булырга тиеш. Ниндидер сәбәп буенча сезгә бланкны китермәгәннәр икән, туры урыны буенча республиканың матди ярдәм үзәге бүлегенә мөрәҗәгать итегез. Әлеге акчаны алу өчен хәрби комиссариаттан бернинди белешмә дә кирәкми. Өлешчә мобилизация хезмәт базарына нинди үзгәреш керткән, югары белеме булу кемгә ярдәм итә һәм нигә яхшы хезмәт хакы алучы кайбер кешеләр азрак акчалы эшкә күчкән. Бу турыда бүген Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Иртәгә Татарстан президенты Дәүләт Советына еллык юлламасын укыячак. Бу мөрәҗәгать елның иң төп сәяси вакыйгаларының берсе булып тора һәм гадәттәгечә зур кызыксыну да уята. Анда президент республиканың хәзерге тормышына бәя бирә, нәтиҗә ясый, алдагы 1 елга үсеш өчен яңа бурыч һәм максатларны да билгели. Бу елгы юлламаның нинди үзенчәлекләре булачак, халык аннан нәрсә көтә? Безнең хәбәрчеләргә башкалар өчен әлегә ябык булган ишекләр ачылды. Татарстан президентының еллык юлламасы матур гадәт буенча Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында узачак. Хәзер монда соңгы әзерлек эшләре бара. Бу көнне залда республика җитәкчелеге, шулай ук Татарстан үсешенә зур өлеш керткән кешеләр җыелачак. Юлламада ел сайын президент башкарылган эшләргә нәтиҗә ясый, алга таба өстенлекле юнәлешләрне билгели. Бу көнне аны залда 700 кеше тыңлаячак. Җитәкчеләр, Дәүләт Советы һәм Дума депутатлары, шәһәр район башлыклары, оешма җитәкчеләре, җәмәгать эшлеклеләре. Юлламадагы сүзләр залда утыручыларга гына түгел, республикада яшәүче һәр кешегә кагыла. Аның тексты алдан ук җентекләп әзерләнә. Бу көннәрдә президент документны һәр вакыт үзе белән йөртә диләр матбугат хезмәтендә. Президент юлламасына әзерлек инде күптән бара. Анда бик күп кенә белгечләр катнаша. Ул инде безнең президент администрациясеннән да ярдәмчеләр, президент ярдәмчеләре һәм төп министрлар катнаша. Мин инде әйткәнемчә, менә һәрбер шундый утырыш Рөстәм Нургалиевич та үзенә бер теге имтихан кебек, экзамен биргән кебек, чөнки президент бик теге зур бурыч куя. Юлламада булган һәрбер блок буенча. Гадәттә еллык юлламада республика яшәешенең һәр тармагы исәпкә алына. Икътисадтан алып, гаилә, тәрбия асылларына кадәр. Татарстанлылар президент мөрәҗәгатен үзләрен борчыган сорауларга җавап ишетербез дип көтә. Минемчә, белем бирү өлкәсенә игътибар итәргә кирәк. Хәзер бит инде чит илгә барып та уку авыррак. Шуңа күрә монда Татарстанда яхшы белем бирү булса, минем бик мөһим булыр иде. Наверное, больницаларны төзекләндерү. Чөнки
Шәһәребездә дә бик күп иске больницалар бар. Яңа технологиялар кертү тоже бик җайлаштырыр иде безнең укуны. Нәрсәләр ул яшьләргә? Укырга, спорт белән заниматься итәргә, потому что хәзер спорт белән, акча белән күбрәк эш итәләр. Юллар бездә бик әйбәт. Менә килгән кешеләр дә әйтәләр, сездә юллар әйбәт инде дип. Төзелеш тоже бик бара инде. Менә бик кыйммәт диләр инде бездә. Квартираларны кыйммәтле әйтә халык. Бөтен нәрсә бар, эш бар, юллар ясыйлар. Еллык юллама җәмәгатьчелектә зур кызыксыну уята торган вакыйга. Шуны истә тотып, һәр елдагыча безнең телеканал зур концертлар залыннан турыдан-туры трансляция алып бара. Болгар радиосы да үз тыңлаучыларын радиоалгычлар янына чакыра. Освещать будем 8 камерами. Әлеге вакыйганы тамашачыга җиткерү өчен 8 камера эшләячәк. Хәзер техник мәсьәләләрне шишәбез, эш алымнарын барлыйбыз. Юлламада президент конкрет кешеләргә мөрәҗәгать итәчәк. Безгә аларны да күрсәтеп өлгерергә кирәк. Турыдан-туры трансляция иртәнге 10-да башлана, кичке 10-да безнең каналны кабатлап та күрсәтәчәк. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов, академик Валерий Шумаков исемендәге Милли медицина тикшерүне үзәге директоры, Россия сәламәтлек саклау министрлыгының баш трансплантологы Сергей Гатьега дуслык ордены тапшырды. Бүләк аңа Татарстан белән хезмәттәшлеге һәм халыкның сәламәтлеген саклауга керткән өлеше өчен бирелә. Сергей Гатье исә үз чиратында президентны академик Шумаков медале белән бүләкләде. Ул трансплантология өлкәсендә һәм йөрәк кан тамырлары хирургиясын үстерүгә өлеш кертүчеләргә бирелә. Хөкүмәт йортында җитәкчеләр медицина өлкәсендәге актуаль проблемалар, фәнни ачышлар һәм киләчәккә планнар хакында да фикер алышты. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттырып, Татарстан предприятиеләре 2 миллиард сумнан артык табыш алган. Бу проектларга кертелгән бюджет акчасыннан 2 тапкырга күбрәк дигән сүз. Әлеге эшләр ил күләм проект буенча алып барыла. Анда республиканың 186 оешмасы да катнаша. Алар хезмәткәрләрне укыта, җитештерүне арттыру өчен яңа алымнар куллана, җиһазларны автоматлаштыра. Быелгы яңа икътисади шартларда моның нәтиҗәсе үзен озак көттерми дип белгечләр. Әлеге проектта катнашкан предприятиеләрдә Рүзәл Шарипов булып кайтты. Бу Яшелүзән районында урнашкан Электро-Оптима предприятиесе монда 7 ел буе электр җиһазлары җитештерәләр. Мәскәү һәм Казан метрополитенын республикада урнашкан электр үзәкләрен тәэмин итәләр. Узган елдан алар хезмәт җитештерүчәнлеге илкүләм проектында катнаша, җитештерү алымнарын үзгәртәләр. Национальный проект ярдәмендә без бөтен металларны тәртипкә салдык. Монда хәзер һәрбер металл подписаны, черный, оцинковка. Хәзер безгә допустим, нәрсәдер эшләр өчен эзләп табырга әзрәк вакыт китә. Җитештерүдә кулланыла торган детальләрне да аерып куялар. Бу алым эшне 5 тапкырга тизләтә. 37%-ка киметтек складской запасларны һәм 35%-ка күбәйттек выработка производства. Бүгенге көндә ячейка кешеләр детальләрне цех буенча эзләп йөрми. Бу стеллаж янына киләләр дә название буенча табалар үзенең детальне. Яңача эшләргә күнектек кенә дигәндә санкцияләр башлана. Были европейские поставщики. Элек безгә җиһаз җыю өчен кирәк булган детальләрне Европа илләреннән китертәләр иде. Хәзер аларны Азия, Кытай, Корея алыштырды. Үзебезнең илдәге җитештерүчеләр дә активлашты. Хәзер алар ясаган эшләмәләрнең сыйфаты югары. Ләкин илкүләм проектта катнашу тәҗрибәсе санкцияләр барышында да җитештерүне киметми, туплаган тәҗрибә табыш алу өчен эшли. Алдагы ел белән чагыштырганда оешма 24 миллионга күбрәк акча эшли. Илкүләм проект кысаларында предприятиеләрдә менә шушындый мәгълүмати үзәкләр дә булдыралар. Биредә җитештерүнең төрле күрсәткечләре теркәлә. Мәсәлән, әзер продуктның сыйфаты, аны җитештерер өчен күпме вакыт кирәклеге. Барлык мәгълүматларны да даими рәвештә анализлап торалар һәм инде кирәк булган очракта җитештерүгә тагын да яңа алымнар кертәләр. Хезмәт җитештерүчәнлеге проектына 1 ел элек Казанның Ледель предприятиесе дә кушыла. Хәзер монда заказларның 14%-ка тизрәк үтиләр. 400 кеше тәүлек буе диодлы яктырткычлар җитештерә. Әзер продукцияны Россия төбәкләренә, Азәрбайҗан, Армәнстан, Кореяга озаталар. Илкүләм проектка кушылгач, биредә юл яктырткычларның һәр детален аерым кеше җитештерә башлаган. Соңыннан аларны конструктор кебек җыеп куялар. Шулай ук предприятиедә эшне төрле цехларга бүлеп башкаралар. Нәтиҗәдә бер хезмәткәр сменада 20%-ка күбрәк продукция
продукция җитештерә. Оешманың табышы да 24 миллион сумга арта. Срыв логистических цепочек, задержка поставок материалов, она Логистика тәртибенең үзгәрүе материалларны озаграк китерү барысы да җитештерүгә йогынты ясады, ләкин ил күләм проект ярдәмендә без җитештерүне киресенчә арттыра алдык. Нәтиҗәдә санкциялар безнең предприятиегә тискәре йогынты ясамады диярлек. Хезмәт җитештерүчәнлеге ил күләм проектына Татарстанның 186 предприятиесе кушыла. Шул исәптән 3000нән артык хезмәткәр махсус белем ала. Буларның барысы да республика икътисадына да йогынты ясый дип белгечләр. Ил күләм проектта катнашып Татарстан предприятиеләре 2 миллиард сумнан артык табыш алган. Республика Татарстан один из первых регионов. Татарстан хезмәт җитештерүчәнлеге ил күләм проектына беренчеләрдән булып кушылды һәм без барлык күрсәткечләр буенча да алга чыктык. Быел проектны тормышка ашыру өчен федераль бюджеттан 100 миллион сум акча бүлеп бирелә. Без аның барысын да тулысынча үзләштерә алдык. Татарстанда хезмәт җитештерүчәнлеге ил күләм проектын киләсе елда ким дигәндә тагын 40 предприятиедә тормышка ашырырга ниятлиләр. Ул шулай ук цифрлы технологияләрне куллануны да күздә тота. Рүзәл Шарипов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Келесі атнада Татарстанда урыны белән беренче кар яварга мөмкин ди синоптиклар. Инде бу көннәрдә үк кайбер районнарда төнлә температура минуска төште. Казан урамнарын кардан арындыру өчен махсус техникалар әзер дип белдерде башкала җитәкчелеге. Сезон арасында ярты миллиард сумлык техника алынган. Соңгы тапкыры мондый сонда техниканы 10 ел элек яңарткан булалар. Менә күргәнебезчә, өр-яңа КАМАЗның двигатель дә шулай җырлап кына эшләй. Шалдырда җитештерелгән әлеге машиналар иң заманча технологиялар белән җиһазландырылган. Әйтик, менә бу эттергечнең күтәртү төшерү рәвешләре бар, тик салон эчендә бармак белән генә идарә ителә. Кышкы салкында гайкалар, болтлар булып торасы юк. Күргәнебезчә, әлеге паркта шундый көчле заманча техникалар ярдәмендә кышкы карлы чорда да юлларны чиста итеп торга тырышачакбыз диләр. Күтәртергә төшерүләр бөтенесе жостиктан, бу иске вариантлар, аларны бөтенесен полис белән бурып күренеп тора тишекләре бурып килеп куя торган. Кул белән бөтенесе ручной эшләнә торган. Марат Хакимов урам җыештыра торган техникаларда 30 елдан артык эшли. КАМАЗга утырганчы зилда йөргән. Хәзер аларны чагыштырып сөйли. КАМАЗ уңайлырак, җайлырак инде, кичлерәк тәгән. Бөтенесе хәзер бит компьютер аша жостиклар белән генә әле шикелле кишләнеп, кишкертеп эшли торган шул. Нияз Галетдинов да тәҗрибәле йөртүче, быел яңа машинага утырган. Кнопкаларга басасы, компьютер бөтенләй эшли. Әйбәт машиналар бар. Быел Казан автопаркына 53 техника кайтарылган. Алар белән кышын кар чистарталар, җәен асфальт юдыралар, чәчәкләргә су сибәләр. Моның өчен республика казнасыннан ярты миллиард сум акча бүленгән иде. Дисциплина переключаться. Бүген аларның кышка әзерлеген Илсур Метшин карады. Кышын Казан урамнарын 579 берәмлек техника чистартачак. Башкала елдан ел зурая, юлларны киңәйтү нәтиҗәсендә кардан чистартыла торган участоклар 22 миллион квадрат метрга җиткән. Наличие техники. Карны чистарту өчен техниканың булуы бик мөһим. Үз эшенең остасы булган машина йөртүчеләр эшләрен белеп, нәтиҗәле итеп башкаралар. Алар озак еллар үз урыннарында эшлиләр. Тәҗрибәлеләр. Юлларны вакытында кардан арындыру өчен безнең бөтен мөмкинлекләр бар. Узган кышта Казанда кар нормадан 77%ка күбрәк яуган. Урамнардан 1 миллион тоннадан артык кар чыгарганнар. Чагыштыру өчен бу 130 мең КАМАЗ дигән сүз. Башкала халкының юлларны чистартуга карата фикерләре төрле. Аеруча ишегаллар һәм бистәләр турында әйтәләр. Монда карны чистартмалар, чөнки машиналар юк, вакытлары юк, может быть. Шуңа күрә иргә авыр монда. Әлбәттә, канагат, әлбәттә, канагат. Барсы да әйбәт. Техникага кирәкле запчастларны алып, алдан хәстәрен күреп куйганнар. Чит илгә бәйлелек юк икән. Реагент белән ком һәм туз катнашмасы әзерләнгән. Урамда кар чистарту эшләрен мониторинг системасы аша күзәтеп торалар. Ул программаны икенче сезон кулланалар. На всех наших машинах техникада да, хәтта ягулык бакларында да датчиклар тора. Без барсын да күреп тикшереп торабыз. Кайда күпме эш күләме булуына карап, машиналар санын һәм ягулыкның күпме калуын да билгели алабыз. Бик уңайлы система. Хәзер Казанда кар эретү өчен 7 пункт әзерләнә. Алар тәүлегенә 15600 км эретә алачак. Иллар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Казанда Серафим Саровский ширкәве мәхәлләсенең иҗади үзәгендә булды. Бина Кулгали урамында урнашкан. Монда иҗат студиясе, компьютер һәм медиа сыйныфлары, йорт хуҗалыгы бүлмәсе, шүлмәк ясау остаханәсе дә бар. Әлеге бина Казан епархиясенә 4 ел элек тапшырыла. Гыйнвардан мөмкинлеге чикле балалар өчен дәресләр башланган. Шулай ук якшәмбе мәктәбе дә эшли. Балаларга православие нигезләрен өйрәтәләр, хореография, фольклор, шахматлар түгәрәкләре эшли. Президент төзекләндерелгән бинаны карады, укучылар белән дә аралашты. Шүлмәк ясау бүлмәсендә балалар Рөстәм Миннехановка тәлинкә бүләк иттеләр. Медиа сыйныфында президент бер укучыга интервью да бирде.
А какое самое яркое воспоминание, впечатление у вас из детства осталось? Мои все друзья, они как бы на год старше меня, и пошли в школу. Я остаюсь один в садике. И я тоже пошел, значит, взял у старшего брата портфель, я говорю, я тоже пойду, и пошел в школу. Но потом я понял, что я немножко поторопился, но так получилось. Спасибо. Тапшыруна кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Бүген татар җәмәгатьчелеге ике күренекле шәхесен югалтты. Шагыйрә Резидә Вәлиева һәм танылган әдәбият галиме шагыйрь Нурмөхәммәд Хисамов вафат булдылар. Резидә Вәлиевага 92 яшь иде. Ул тумышы белән Башкортстаннан иҗатының төп өлеше балалар әдәбиятына багышлана. Шагыйрәнең 2 дистәдән артык китабы бар. Чүпрәледә туган Нурмөхәммәд Хисамов бакыйлыкка 85 яшендә күчә. Ул халыкка әдәби тәнкыйтьче һәм җәмәгать эшлеклесе буларак таныш. Аларны җомга көнне иртәнге якта соңгы юлга озатачаклар. Бүтін Россия татары туган якны өйрәнүчеләр форумында катнашучылар 12 көн эчендә Пермь крайын, Свердловск һәм Чиләбе өлкәләрен йөреп чыкканнары. Быел алар шундый маршрут буенча эшли. Бүтән дөнья татар конгрессында алар хезмәтенә нәтиҗә ясадылар. Туган якны өйрәнүчеләр сәфәре сентябрь ахырында башланып, октябрьнең 4-сенә кадәр дәвам иткән. Делегация составында төбәкчеләр, галимнәр, журналистлар, язучылар барлыгы 42 кеше. Алар конференцияләр уздыра, мәчет, мәктәпләрдә булалар, һәйкәлләрне карыйлар. Беренче тапкыр репрессияләнгән татар тарихи темасында күтәрәләр, бу эшчәнлек нәтиҗәсендә махсус җыентыклар чыгару каралган. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Только в Казани. Сбермаркет делает доставку продуктов из ваших любимых магазинов бесплатной. Попробуйте. Сбермаркет. Выгода в каждом заказе. Акционерное общество Тата Агролизинг запускает программу Трейд-ин. Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Татар эстрадасының зауыклы популяр үзенчәлекле тавышлы җырчысы Марселия сезне үзенең юбилей концертларына чакыра. Юбилярның иҗатташ дусларыннан көтелмәгән сюрпризлар, дәртле моңлы җырлар, кызыклы юмор, сезнең күңелләргә күтәренке кәеф өстәр. Килми калмагыз, шәп булачак. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Халыкара татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Филус Кахиров, Илмира Калимуллина, Рифат Зарипов, Иркә, Ришат Хватуллин һәм башкалар. Зур гала концерт 20 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Билетлар заманча.ру һәм Кремль сараенда сатыла. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Более 1000 пуховиков в одном магазине. Мехомания. ТРК Паркхаус. Казан 12 ноябрь. Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залында Яромир Низаметдиновның юбилей концерты. Тамашаның кунаклары Фердинанд Саляхов, Лена Бичарина, Наил Сәгъдиев һәм Зарина Хәсәншина. Билетлар зур концерт залы кассасында. Телефон 292 17 17 6+. 2022 елның 22 һәм 23 октябрендә Камал театрында танылган япон авторы Коки Митани пьесасы буенча куелган көл спектакленең премьерасы. Режиссер Айдар Жаббаров, рольләрдә Эмиль Талипов һәм Алмаз Барханов. Билетлар сатуда 16 яшьтән Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. У вас есть что-нибудь от ожогов? А то он со мной не разговаривает. А что случилось? Пикник не задался. Хорошо, что аптека рядом. Фармленд с заботой о друзьях. 27 ноябрь. Мәскәү. Кремль концертлар залында Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразованың 20 еллык юбилей концертында күрешкәнгә кадәр.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Актив циклон чигенә, атмосфера басымы үсә. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Данил Мастердан яңа акция. Бары тик октябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бир. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда болытлы, уртача 6 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада 60 болытлы һава 7 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы, уртача 7 градус. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми 6 градуска кадәр. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава 8 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта 60 болытлы һава, уртача 8 градус. Алдагы тәүлектә Татарстанда югары атмосфера басымы, явым-төшемнәр туктаячак. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Хан әйләнешен яхшырта торган сыйфатына күрә сәнчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогытны ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыруларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Сәнчинең файдасы гасырлар белән сыналган юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 октябрь көнне Farmland аптекаларында сәнчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 7175. Сайт sanchi.rf. Башкалабыз Казанда болытлы һава, уртача 8 градус. Җил төньяк-көнбатыштан. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.